Танылган дәүләт һәм партия эшлеклесе Гомәр Исмәгыйль улы Усманов 1932 елның 16 мартында Чистай шәһәрендә күп балалы эшче гаиләсендә дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлаганнан соң ул Чистай авыл хуҗалыгын механикалаштыру техникумында белем ала. 1950 елда ТССРның Биектау районы Усат авыл хуҗалыгын механикалаштыру мәктәбенә укытучы һәм комбайнчы тракторчы итеп җибәрелә. Җәмәгать эшләрендә актив катнашуын исәпкә алып, егетне 1953 елда Коммунистлар партиясе сафларына кабул итәләр. 1956-61 елларда ул КПССның Чистай шәһәр комитетында идеология буенча секретарь. 1961 елдан нибары 29 яшендә беренче секретарь. Шунысын искәртү кирәк. Түбән Кама һәм Чаллы шәһәрләре төзелгәнгә кадәр Чистай әһәмияте һәм зурлыгы ягыннан республиканың Казаннан кала икенче шәһәре була. Һәм Гомәр Усмановка шул шәһәр һәм район белән җитәкчелек итүнең ышанып тапшырылуы әлеге шәхес турында күпне сөйли. 1966 елда КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре Фикрәт Табиев Усмановны ТССР Министрлар Советы рәисе вазифасына тәкъдим итә. 34 яшендә әлеге эшкә алынган Гомәр Исмәгыйль улы шул югарылыктагы җитәкчеләр арасында СССР күләмендә иң яше була һәм үзенең бу постка да идеаль дәрәҗәдә туры килүен эше белән исбатлый. 1982 елдан ул КПССның Татарстан өлкә комитетын, чынлыкта исә бөтен республиканы җитәкли. Гомәр Исмәгыйль улы Усманов җитәкчелек иткән еллар тарихка Татарстанның СССР заманындагы иң куәтле социаль-икътисади алгарыш еллары булып язылып кала. ТССР алга киткән авыл хуҗалыгына ия алдынгы индустриаль республикага әверелә. Бүгенге көн икътисадына шул дәвердә нигез салына. Шушы елларда республиканың халык хуҗалыгында һәм социаль-мәдәни өлкәдә гигант сикереш ясала. 1970-76 елларда ТССРда нефть чыгару елына 100 миллион тонна чиген узып китә. Шуның нәтиҗәсендә республика озак вакытлар бөтен СССРны кара алтын белән тәэмин итүче төбәк булып тора. Нәкъ шул чорда Казан органик синтез заводы, Түбән Кама нефть-химия комбинаты, Түбән Кама шин заводы, Кама йөк автомобильләре җитештерү заводлары комплексы, Түбән Кама ГЭС кебек индустрия гигантлары һәм сәнәгатьнең төрле тармакларына караган күпләгән башка предприятиеләр сафка баса. Машина төзелеше, самолетлар, суднолар, приборлар төзү, радиоэлектроника, электр энергетикасы тармаклары зур куәт белән үсеш ала. Яңа предприятиеләр янәшәсендә югары социаль инфраструктурага ия торак пунктлар үсеп чыга. Торак төзелешендә Татарстан өчен иң зур күрсәткечләргә ирешелә. Югары мәктәп, фән, мәдәният, сәнгать, спорт күтәрелеш кичерә. Авыл хуҗалыгында ире агросәнәгать комплекслары барлыкка килә. Авылларны газлаштыру буенча эш башлана. Сәламәтлек саклау системасы моңа кадәр күрелмәгән темпларда үсә. 1983 елда беренче тапкыр Казанда метро төзү мәсьәләсе күтәрелә. 1980 елларның икенче яртысындагы тизләтелгән үсеш нәтиҗәсендә үзенең икътисади потенциалы, мәдәният һәм фән үсеше дәрәҗәсе буенча ТССР күп кенә союздаш республикаларны узып китә. 1980 еллар ахырында татар халкының милли мәдәни традицияләрен торгызу, ТССРның статусын күтәрү мәсьәләләре аңнарны биләгән чорда Татар энциклопедиясы проекты пәйда булу заманның яңарыш рухындагы символларының берсе буларак кабул ителә. 1989 елда ТССР Министрлар Советының Татар Совет энциклопедиясын әзерләү һәм бастырып чыгару турындагы карарына кул куела. Анда Татар Совет энциклопедиясын татар һәм рус телләрендә 2000 елга кадәр әзерләп бастыру
бу эшне оештыруның тәртибе һәм финанслау мәсьәләләре карала. Шунлыктан Гомәр Исмәгыйль улы Усмановны татар энциклопедиясын нигезләүчеләрнең берсе дип әйтергә мөмкин. Гомәр Усманов 1966-90 елларда СССР Югары Советы, 67-85 елларда ТССР Югары Советы, 1990 елда СССР Югары Советы депутаты, 1984-89 елларда СССР Югары Советы Президиумы әгъзасы. 1986 елдан Усманов КПСС Үзәк комитеты әгъзасы, 1989 елдан КПСС Үзәк комитеты секретаре. Шулай итеп, ул бүтән союз масштабындагы сәяси фигурага әверелә. Бу вакытта 1989 елда КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре вазифасына Татарстанның булачак президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиевның сайлануы шулай ук уңышлы карар була. 1990 елның июлендә Усманов үз теләге белән вазифасыннан китә һәм Казанга әйләнеп кайта. 1991 елда пенсияга чыга. Гомәр Усманов Октябрь революциясе, 2 хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары белән бүләкләнә. Гомәр Исмәгыйль улы Усманов 2015 елның 23 февралендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратына җирләнә.